90 яшы толды Фарук картның. Йокысыннан бір көн уянып, утырды да ике кулы белән башын тотып озак уйланып. Әйтте картым: "Җитәр, күп яшәдем, кирәк әзрәк оят белергә. Вакыт инде гүрне кайгыртырга, мин килмәгән җиргә гомергә. Вакыт инде дөнья ләззәтләрен, михнәтләрен читкә ташларга. Түшәгемә ятып тыныч кына соңгы көнне уйлый башларга." Шулай диде дә ул чыгып китте. Табут ясатырга устага. Чәч алучы белән табутчының ишекләре бер үк тупсада. Кирим дип табут стасына борылганда, сул як ишектән килеп чыкты бер кыз. Ак халаттан, кызыл читектән, күзләрендә яшьлек, ям, матурлык. Нинди йөрәк күреп сөенмәс, нинди картлык аңа тез чүкмәс тә, нинди үлем куркып чигенмәс. Кабындырды кызның күз карашы 90 яшьлек туңган йөрәкне. Кыз эндәште килеп шаян гына: "Ни хәл, бабай? Табут кирәкме?" "Юк, табутка кызым, иртәле. Үлем тотмый әле якамны. Сакал басты иркәм, бераз гына кыскартасы иде сакалны."